Елмаю һәркемгә килешә торган сыйфат. Безнең бүгенге дәресебездә нәкъ шул темага багышлана. Әйдәгез, дәресне башлыйк. Исәнмесез, балалар? Бүген без сезнең белән яңа җыр өйрәнәбез. Аның исеме Елмай кояш. Сүзләрен язды Җәүдәт Дәрзаман, кейін Тәлгат Вәлиев. Әйдәгез, беренче куплетны өйрәник. Татарстан Республикасының от казанган мәдәният хезмәткәре, композитор Тәлгат Вәлиев ярты гасыр гомерен балалар белән эшләүгә багышлый. Армиядан кайткач, яшь музыкант ул вакытта Казанның яңа гына төзелгән Абдулла Алиш исемендәге балалар иҗат сараена эшкә килә. Шуннан бирле ул үзенең баяныннан бер кайчанда аерылмый. Тәлгат Вәлиевнең шәкертләре ул иҗат иткән татар җырларын бик яратып җырлыйлар. Балалар белән аңа халкыбызның милли бәйрәмнәрендә, әдәби кичәләрдә, бәйге конкурсларда, төрле концертларда чыгыш ясарга туры килә. Һәр кайда тамашачы яшь артистларның чыгышларын көчле алкышлар белән каршы ала. Остаз үз шәкертләрен татар балалар җырларында милли әһәңнәрне тоемларга, гореф-гадәтләрне үстен итәргә өйрәтә. Тәлгат абый нигездә 22 ел эшләде. Алиш исемендәге безнең пионерлар сарае бар иде бит инде үзәге. Менә ул шунда эшләде 22 ел балалар белән музыка өлкәсендә балалар ансамбльләрне җитештереп, менә балалар белән эш алып барды һәм аның нигездә менә эшчәнлеге, музыкаль эшчәнлеге әнә шул балаларга багышланган. 50-60 елларда ул композитор буларак ачылып китте. Тәлгат Вәлиев һәм Җәүдәт Дәрзаман икесе дә үсеп килүче буын өчен иҗат иткән фидакарлар. Аларның уртак хезмәте милләтебез хәзинәсе. Җәүдәт Дәрзаман белән аларның менә шул Җәүдәт радиода эшләгән кеше бит. Җәүдәт шулай ук ул 45 елгы шул армиядә хезмәт итеп кайтканнан соң журналистикада укып, гомерен багышлый балалар әдәбиятына. Һәм алар менә Тәлгат абый белән актив хезмәттәшлек иттеләр инде. Тәлгат абый балалар өчен теге иҗат итә торган композитор буларак, Җәүдәт аның өчен табыш иде. Балалар тапшырулар җырсыз була алмый. Шуңа күрә ул җырларны сайлап ала да белә, аннары үзе дә яза иде. Анысы бик озак еллар Тәлгат Вәлиев белән бергә эшләделәр. Алар иҗади дуслыклары бар, иҗади шушы аңлашу бар. Алар икесен дә бергә бәйләп шушы балалар балалар диңгезенә батырган кебек иде инде. Җыр дәресебезгә әйләнеп кайтыйк әле. Тәлгат Вәлиев кие Җәүдәт Дәрзаман сүзләренә язылган Елмай кояш җырының беренче куплетын җырлыйбыз. Балалар, әйдәгез әле сүзләрне матур итеп әйтәбез һәм елмаеп җырлыйбыз кушымтаны. Татар балалар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш керткән Җәүдәт Дәрзаман балалар өчен шигъри җыентыклар авторы. Шул ук вакытта ул Татарстан дәүләт телерадио тапшырулар компаниясының әдәбият, сәнгать һәм музыкаль тапшырулар җитәкчесе булуы белән балачак дөньясында кала. Татарстан радиосының балалар өчен әзерләнгән тапшырулары һәр өйдә көтеп алынган кадерле кунак була. Җәүдәт Дәрзаман эшчәнлеген хезмәттәшләре бик җылы хатирәләр белән искә ала. Җәүдәт Дәрзаманов турында сүз кузгалса, гаҗәеп кешелекле, тырыш, омтылучар кеше иде. Һәм бик гади, гадел. Ул радиода эшләгән чылларда радионың тарихын, радиода язылган шәхесләр, аларның язмышын, аларның иҗатын өйрәнеп тә шактый киң фикерле булган кеше. Ул эшләгән дәврдә
Ал бездә бер эшләпсен киткәч, алар ялкын журналында мөхәррире булган, алар яңадан үзебезгә кайтарган ул баш мөхәррир булып кайтты, әдәби, музыкаль редакциясының җитәкчесе булды ул. Бүтән уй, фикерләр белән балалар язучысы иде ул. 20 китап авторы. Ул алар күңеленә кереп, алар диңгезен диязә ала торган кеше иде ул. Дәресебезне дәвам итәбез. Балалар, сүзләрне дөрес әйтегез, елмайып җырлагыз. Җыр елмай кояш дип атала. Әйдәгез әле икенче куплетны шулай ук елмайып, рәхәтләнеп җырлыйбыз. Бер 1935 елда Казанда пионерлар сарае ачыла. Соңрак ул Абдулла Алиш исемен ала. Анда үз эшенә чын күңеле, тырыш хезмәте белән бирелгән өстәмә белем бирү педагоглары хезмәт куя. Биредә композитор Тәлгат Вәлиев балалар һәм яшүсмерләрнең мәдәни зауыгын үстерүгә үзеннән зур өлеш кертә. Ул укучыларында Россиядә музыка иҗатына нигез салучы классиклар хезмәте белән таныштыра. Шул ук вакытта татар халык иҗатына да төшендерә. Хәзерге вакытта балалар татар халык җырларын белеп бетермиләр. Җырлар җырланмагач, алар онытыла. Балаларга элекке халык җырларын өйрәтү, аларны искә төшерү максатыннан без җыр дәресләрендә татарча элекке халык җырларын өйрәнергә тырышабыз. Балалар моны бик теләп өйрәнәләр. Җәүдәт Дәрзаман үзенең шигырьләрендә балаларга әхлаклы, бер-береңә карата михрибанлы, түземле булырга өйрәтә. Һәм аның «Елмай кояш» дигән шигыре дә шулай ук балаларга кояш кебек елмаючан, якты булырга өнди. Без мәктәптә төрле җырлар өйрәнәбез. Бу җыр «Елмай кояш». Мин өйдә сеңлемә аны җырлыйм. Бу җыр шатлык һәм елмаю турында. Тәрбия һәр халыкта аның туган теле белән бергә барлыкка килгән. Күп гасырлар буена үсеп килүче буын телебезнең матурлыгын, байлыгын җыр моң аша аңлаган. Бер нинди әтияни дә үзенең баласына яхшы тәрбиядән дә кыйммәтлерәк әйбер бирә алмый. Яхшы тәрбия, әхлак тәрбиясенең нигезендә шушы халыкның традициялары тора. Безнең гимназиядә дә шушы традицияларга тугры булып, җыр моң конкурслар алып барыла. Инде менә безнең бүгенге җырыбыз да шушы моң белән бәйләнгән. Бүгенге җырыбыз «Елмай кояш» дип атала. Ә хәзер әйдәгез Җәүдәт Дәрзаман шигыре Тәлгат Вәлиев көенә язылган «Елмай кояш» җырын бергәләп җырлыйк.